Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилия Бурханова. Район халкы фронт өчен чираттагы гуманитар йөкне узатты. Посылкалар барысы да хәрбиләр теләген исәпкә алып әзерләнде. Район башлыгы Разиф Кәримов махсус хәрби операция зонасына гуманитар ярдәмне үзе узата китте. Зәйлеләр хәрбиләр өчен чираттагы гуманитар йөкне әзерли. Буржуйка мишләре, генераторлар, бензопышкалар, машиналарга запас частьләр төйләр. Тартмаларга ризыклар, окоп шәмнәре, җылы киемнәр, маскировка челтәрләре һәм башка кирәк яраклар тутырганнар. Бу юлы зәиф уклары Новый Зай газеталарында салдылар. Журналистлар хәрбиләргә багышлап махсус номер әзерләде. 17 февраль иртәсендә гуманитар йөкне озату чарасы гадәттәгечә азатлык китерүче һәйкәл янында узды. Бу юлы 20 тонналы 2 йөк машинасы махсус хәрби операциядәге зәй егетләре өчен кирәк ярак белән тутырылган. Пожелаем им легкой, удачной дороги, чтобы они довезли до наших военнослужащих, до их частей, то, что им предназначено, то, что мы отправляем. Конечно, большое количество, именных посылок мы везем. И, конечно, мы эту работу, эту миссию сегодня приурочили к Дню защитников Отечества 23 февраля. Гуманитар йөкне район башлыгы Разиф Кәримов үзе узата бара. Аның белән бергә зәйдә гуманитар ярдәмне оештыруда башлап йөрүче егетләр дә юлга кузгалды. Адилия Бурханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре. Қарлы мотор қышның да үз тискәре яклары бар шул. Урам җыештыручыларда кар чистарта торган техникада карны көрәп өлгерә алмый. Ул һаман явып тора. Бүгенге көндә шәһәр урамнарыннан кар чыгару эше бара. Ел башыннан 6000-нан артык рейс кар түгелгән инде. Иске Зәйнең Ломоносов урамы техника кар чистарту белән мәшгуль. Быелгы кыш узын күрсәтте. Коммуналь хезмәтләр юллар җыештыручыларда тәүлек буе эшләргә мәҗбүр. Кар ташучы машиналар белән өзеклекләре юк, берсен-берсе алыштырып торалар. Шанхай дип йөртелүче микрорайонда да махсус техника кар чистарта. Аксар егете Айзат Абзаловның бу эштә тәҗрибәсе зур. Төягеш техникасы да үзенеке. Иртәнге 6-да башлана, кичке 6-га хәтле төрлечә. Бөтен условида бар, машиналар бар, җитешеп торалар. Булдырган хәтле чистартабыз. 3 атна буран булды, менә шунлык белән генә әзрәк ни булды инде теге. Авыр булды инде. Кар чистарту гына түгел, аны төяп полигонга чыгару да өзлексез бара. Көненә бер машинага 20-30 рейс кар түгәргә туры килә. Алар арасында озак еллар КАМАЗ йөртүчесе булып эшләгән Сергей Терещенко да бар. Ничә ел эшләп тә мондый карлы кышны күргән юк иде ди ул. Вывозим снег, работаем почти, грубо говоря, можно даже сказать, круглосуточно. Техника выходит и днем, и ночью, и в первую смену, и в вторую смену. Объемы очень большие в этом году. Вот, стараемся делать порядок в городе. Шанхайда чистартасы урамнар бар әле, биредә кар чыгару эше күптән түгел башланган. Бүген Зәйдә һәм Иске Зәй бистәсендә барлыгы 13 берәмлек техника урамнарны чиста итү өчен тырыша. Шәһәрдә исә грейдер эшли. Узган елларда кыш буена 1200 рейс кар түгелгән булса, бүгенге көнгә бу сан 6000-га җитте ди Благострой ширкәте җитәкчесе. На сегодняшний день вывезено из города более 6000 рейсов с начала зимы. Зима, конечно, очень снежная, но мы работу продолжаем и будем продолжать. Несмотря ни на какие погодные условия, мы город не оставим в снегу. Будем стараться, чтобы улицы города были в надлежащем состоянии. Ведем на сегодняшний день плановую работу. Обильные снегопады прошли, сейчас стараемся вывозить более... Акцент ставим на вывоз снега. Бердәм тырышлыкның уңай нәтиҗәсе озак көттермәс билгеле. Нишләп урамнар кардан чистартылмый, техника эшләми дип зарланучыларга сабырлык телисе генә кала. Адилия Бурханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. Бу көннәрдә барлык мәктәпләрдә балалар бакчаларында 23 февраль ватанны саклаучылар көне уңаеннан чаралар уза. Каенкай бакчасында ожаган хәрби уеннар оештырылды. Бу хакта тулырак киләсе видео язмада. Каенкай балалар бакчасында ватанны саклаучылар көне уңаеннан чара узды. Ожаган уены балалар бакчасы территориясендә саф һавада уздырылды. Һәр командага билгеле бер маршрут буенча хәрәкәт итәргә һәм каршылыкларны узарга кирәк иде. Кечкенә малайлар, кызлар командаларга бүленеп ярыштылар. Беренче мәктәпнең яшь армиячеләре хәрби позицияләрдә ярдәм итте. Чараның төп кунагы Афганстан һәм Чечня хәрби хәрәкәтләрендә катнашкан Фәнис Хайретдинов булды. Бакчада тәрбияләнүчеләрнең әти-әниләре дә чакырылды. Рапорт тапшыру, граната ыргыту,
Яралы солдатка медицина ярдәме күрсәтү, мина эзләү кебек биремнәрне тырышып башкардылар. Солдат боткасы һәм хәрби җырлар белән бәйрәмне йомгакладылар. Валентин Атласовның 30 елга якын гомере хәрби диңгез флотында уза. Хәрби булуы аның эшендә, үзен физик яктан тотышында, кыяфәтендә ачык чагыла. Кайда гына эшләсә дә хезмәтенә җитди карый, ышанычлы, сүзендә торучан. Ул әле игелекле эшләр башында да тора. Шәһәрдәшебез Валентин Атласов 26 ел Төньяк флотта хезмәт иткән хәрби диңгезче. Армия сафларына китәр вакыт җиткәч, ул хәрби диңгез флотына алуларын сорый. Мине җибәрделәр, мин Северный флотка эләктем. Александр Невский дигән крейсерда 3 ел служить иттем. Анда 3 ел эчендә 3 тапкыр мин бүләкләндем. Отпуск белән ватанга чыгып, аннан соң книга почета крейсер почета керттеләр. И уже главный корабельный старшина званиесында запастакка кайттым. Хәрби хезмәттән соң туган авылы Федоровкада яңа авыл хуҗалыгы техникасын иярли башлый. Валентин Атласовны яңадан хезмәт иткән урынына чакырып алалар. Үҗәт тырыш якташыбыз хезмәт баскычларыннан тиз үрли. Матростан 2нче ранг капитаны дәрәҗәсенә кадәр күтәрелә. Валентин Атласов 26 ел океан диңгезләрен кичкәннән соң туган авылына кайтып төпләнә. Яктыкүл авылы җирлеген җитәкләүгә алына. Аннан соң 4 ел кече күләмле көймәләрне теркәү буенча дәүләт инспекциясендә хезмәт куя. Шулай ук район хәрби комиссариатында эшләгәндә дә хезмәтен намус белән башкара. Хәрби булуы аның эшендә, үзен физик яктан тотышында, кыяфәтендә ачык чагыла. Кайда гына эшләсә дә хезмәтенә җитди карый, ышанычлы, сүзендә торучан. Ул игелекле эшләр башында да тора. 500 йорттан 28 хуҗалык кына калган Федоровка авылына да югалырга ирек бирми. Анда фронтовиклар һәм тыл хезмәтчәннәренә багышланган хәтер мемориалы булдыра. Из нашей деревни Федоровка, из рода Атласовых на войну были мобилизованы 19 человек. И из них 6 погибли, и 13 вернулись живыми. Беренче бөтен дөнья сугышында катнашкан якташларны барлауда, зиратларны карауда, авыл храмын торгызуда Валентин Александровичның өлеше зур. Федоровка минем йөрәктә инде. Ул без анда туып үскән, Федоровка кайчандар булган 500 йорт, бүгенге көндә инде калган только 28 йорт. Авылны бетерәсе килми. Анда авылдашларның тирә-якта бер ширкәүдә яшәгәнгә күрә авылында бетерәсе килми, и аларның дагы ширкәүгә йөресе килә, и үз телендә көлә үтәселәре килә. Валентин Атласов район Керәшен иҗтимагый оешмасының дини һәм рухи мәсьәләләр буенча комиссия рәисе дә. Аның теләк тәкъдиме буенча шәһәрнең 35-нче бистәсендә ширкәү булдыру каралган. Ә гыйбадәтханәне җиткерү бу елга планлаштырылган. Минем тәкъдимемә түгел, ягъни безнең вакыты җиткәндер инде. Керәшен оешмасы оештырылды, и керәшеннәр үз телендә көлә үтүләре турында сүз алып бардылар. Шуннан соң без район башлыгына үзебезнең теләкләрне белдердек, и алар каршы килмәде, безгә җир бирделәр, и шул җирдә бүгенге көндә инде Святитель Макарий исемендәге храм төзеләчәк. Бүгенге көндә дә Валентин Атласов изге эшкә алынган. Ул Чернобыльчеләр берлеге иҗтимагый оешмасының зәй бүлеге рәисе буларак фаҗигадә катнашучыларны барлау, алар турында мәгълүмат туплау белән мәшгуль. Зәй хәрби хезмәт ветераннары нәшер иткән китапта аның «Мин ничек диңгезче булып хезмәт иттем» хатирәсе урын алган. Монсы срочная службада инде, монсы инде күп еллар узганнан соң, монсы крейсер Александр Невский да, монсы крейсер Петр Великий да. Ә хәрби диңгез флотындагы хезмәте турындагы хатирәләре аны гомер буе озата бара. Хәрби хезмәт Валентин Атласовны кыенлыкларны җиңеп чыгарга өйрәткән. Ирләр дуслыгының, үзара ярдәмләшүнең, команданың, какшамас диңгез бердәмлегенең, ватанга тугрылыкның нәрсә икәненә төшенергә ярдәм иткән. Шуның белән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зәй яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль челтәрләрдән белә аласыз. Ир-атларны ватанны саклаучылар көне белән котлап, гаилә бәхете, сәламәтлек телибез. Ә мин сезнең белән сау буллашам, исән-имин булыгыз.